TMTV. Тар өстәлдә чәй эчкәнче, киң өстәлдә су эчүең хәерлерәк диләр. Сәлам, дуслар! Үзебезнең киң, иркен студияда сәламләүебезгә сезне шатбыз. Һәм инде ТМТВ телеканалында тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Инде бүгенге кунакларыбыз белән дә таныштырырга рөхсәт итегез. Алар икесе дә җырчы. Башлыйк без уң яктан. Татарстанның от казанган артисты, Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле э, артисты, э, Мөслим җегете, менә шунда әйтеп ассызыклап узыйк әле, Мөслим җегете Рөстәм Гыйльфанов. Монда гадәттә кул чабалар. Рөстәм, сәлам. Сәлам. Сәлам, Рөстәм, һәм инде сабыр итеп танышыйк, әлбәттә. Синең бүген оппонентың белән, ягъни көндәшең. Көндәш. Э, һәр хәлдә иҗатта алар э, дуслар булсалар да, иҗатташ дуслар булсалар да, бүген шулай туры килде. Э, сез инде бүген барьерның ике ягында. Бөтен Россия конкурслары лауреаты, җырчы, Мордовия өлкәсеннән, Саранскидан килгән Альбина Кармышева. Шулай әле әйтеп, өстәп узыйк, өстәп узыйк, ТМТВ телеканалында баручы Яшьлек тавышы тапшыруы резиденты. Альбина, сәлам. Рәхмәт. Альбина, сәлам. Сәлам, Булат. Я, менә хәзер таныштык сезнең белән инде, сезнең белән исәнләштек. Я, күреп торам, бүләкләрегез дә бар. Ул безгәдер бит инде. Мин сорамыйм миңа дип, менә безнең коллектив зур. Әйе, Әйдә, мин башта бүләкләр Әйдә, син биреп әйдә. китим. Мин инде Синеке. Татарстан Республикасының Синеке әйдә. фольклор музыкасы Беләм. дәүләт ансамбле артисты буларак менә шундый китабыбызны алып килдем. Ул безнең китапның икенче китап, онытырга мөмкин түгел дигән. Монда безнең Бу бик ансамбльне матур онытырга мөмкин ансамбль. түгелме? Гомумән, безнең ансамбльне дә, безнең концертларны да онытырга мөмкин түгел. Шуның өчен менә без шундый китап чыгарырга уйладык. Һәм менә монда безнең барлык фотолар һәм иң мөһиме артында аның ике шундый дискысы да бар. Кирәк икән моның видеосын карарга һәм җырларын тыңларга була. Теге җыр бармы? Эңгер-гере күә күә. Эңгер-гере күә күә бар. Барлык җырлар да бар репертуардагы. Бу безнең икенче китап. Ә икенче бүләгем бусы шәхсән үземнән яңа гына кайнар табан эшкән альбом минем. Безгәдер бит инде. Сезгә. Булды, рәхмәт, рәхмәт Рөстәм, әлбәттә. Э, Укырбыз, тыңларбыз, боларны инде үзебезнең музеебызга урнаштырырбыз. Минекен ашарбыз. Әйе. Бу салат, Менә бу минем бүләк яраткан, ичмасам. яраткан салатым, мимоза, минем иптәшем дә аны бик каты ярата. Бергә ашарбыз. Бу Мордовиядан казылык күчтәнәч. Мордовияда казылык эшлиләрме? Әйе. Менә Моны, сиңа вәт. моны үз концертымнан соң, ноябрь аенда минем концертым булды Саранский шәһәрендә. Менә Илгәрәйләр, Гөлнара Габидуллиналар белән бергәләп бардык. Менә шул казылык шуннан свежий. Э, Мордовияда Свежий. Әйе, Мордовияда мин концертлар оештырам, бердән-бер оештыручы. Анда э, Айдар Галимовның концертын оештырдым, Рәсим Низамовның, Рөстәм Закировның һәм менә- Алла бирсә, безнекен дә Алла оештырырсың бирсә, әле Алла киләчәктә бирсә, дип Алла ышанып бирсә. калыйк. Син күрмәгәндә. Так, Айдар Галимов, Альбина Әйе. Кармова. Мин аның концертын оештырдым, шунда без аны төшердек. Менә истәлеккә диск калды инде. шул. Бик зур рәхмәт. Бу бүләкләрне әлбәттә без каядыр урнаштырырбыз менә дискын. Ә боларны инде без бергәләшеп коллектив белән юк итәрбез. Зур рәхмәт э, әлеге бүләкләрегез өчен. Әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйк. Инде э, сезгә Рөстәм, Альбина аңлатырга кирәктер безнең тапшыруыбызның э, кагыйдәләрен. Бирелгән әлеге яшелчәләрдән, менә бүген тавык фаршы, күкәй, каядыр йомыркасыдан чыкты бит әле. Күкәй. Күкәй, әйе, сездә? Күкәй. Менә шул күкәй, йомырка, хәтта авокадо, борыч монда әллә нәрсәләр дә биргәннәр әле сезгә. Гөмбәләрдән берәр төрле кайнар ризык әзерләргә кирәк һәм икенчесе инде аның берәр төрле салат. Вәт. Э, вакытыбыз әллә ни күп түгел. Э, кемгә беренче, ну, хатын-кызлар алар гадәттә пешерә беләләр. Шуңа күрә без егетләргә э, бер фора бирик инде, Рөстәм. Әйдә. Мин карап торам, бер салат дигез, бер кайнар ризык әй бит. Әйе. Кайнар ризыкны мин ясармын былайрак итеп. Менә хәзер безнең тавык фаршы бар, әйме? Әйе. Э, кишер белән суганны мин башта табада кыздырам. Так. Фарш белән бутыйм, аңа йомырка салып бутыйм да, шундый кәтлит пешерәбез. Аны матур итеп бизибез помидорлар белән. Кайнар салат, кайнар ризык шул булачак безнең. Тәгы егетләр кәтлитне бигрәк бик сирәк пешерә. Син Ну, бик мин- оста кулинардыр инде Мин бит алайса. әле өйләнмәгән, Булат аны мин мин- бөтен яремдә пешерәм. Без общежитиедә бергә яшәдек. Без общежитиедә бергә, минем 5 ел опыт бар иде, аннан соң А, үзем генә яхшы. яшәгәч, мин бөтен әйберне дә пешерә беләм, монда проблема юк. Ә кәбестә туш итәбез, ул томалап пешерү була инде татарча, әйме? Кәбестә томалап пешерәбез. Ә салат булачак безнең кыяр, помидор, авокадо һәм борычтан. Мин аны кояшлы ык дип исем кушам бүген. Кояшлы ык дип. Кояшлы ык. Балыклы ык булыр, әгәр дә балык булса инде. Юк, безнең кояшлы. Мин бит Мөслим районыннан. Безнең анда бик матур иттереп ык буен ясадылар. 3 километр дәвамында Фонарьлар белән аны менә гел Европадагы кебек итеп. Әле мин дә күргәнем юк икән. Кара әле, мин быел көне җәй көне кайттым. Шуның өчен мин моны әзрәк кенә рекламалыйм. Бөтен халык та килеп белеп торсыннар. Мөслимгә бик матур кунакка килегез һәм бүген салатның да исеме Кояшлы ык булачак. Кояшлы ык. Тәмле көрәштә. Я. Э, бездә У меня то же самое. Саранск, э, кояшлы Саранск. Әйе, почти. Ну да, солнечная Мордовия. Әйдә, нәрсә була безнең, нәрсә әзерлисең? Безнең безнең салат була, салаттан башлыйм. Анда шулай ук помидор була, кыяр була, авокадо була, суган була, борыч була һәм кукуруз. Исем дә кушырсың инде аңа. Юкатан. Юкатан? Юкатан, әйе. Ул Бу Мордовиядә агучы бер елга, Саранск уртасыннан Юкатан елгасы ага. Әйе, анда, конечно, андый елга юк, Юрюзань. Япониядән килә. Әйе. Һәм Драники, ул украинча шундый котлет кебек. Драники пешергәннәре юк иде әле менә менә син Драники татарча. Драники татарча. Татарча. Чөнки украинча анда бәрәңге генә бар. Теге еврейский. А, ит булмыймыни? Ә, ит юк. Ә, ит Без, без татарлар ит яратабыз, шуңа күрә ит кушсаң татарча була инде. Я сезгә уңышлар теләп калам. Мин инде эшкә бераз керешсәгез дә була, ничектер турарга, кисергә. Ә мин әле үзебезнең спонсорыбыз турында әйтим. Тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Менә аларның төрле калибрдагы кастрюльләре бар. Менә Альбина сиңа да әйтәм, әйме? Һәм карагыз әле, сиңа да син бит бер үзең торам дисең, үзеңә алырга туры киләчәк. Кибеткә барасың, менә Кукмараның менә шундый фирменный логотибы булырга тиеш. Кукмара дип язылган. Менә шундый бәләкәйләр дә бар. Кечкенәләре, зурлары, зур казаннары да бар. Аларның инде Безнең бар, без алабыз Кукмара. Менә дөрес эшлисез сез. Альбина, дөрес эшлисез. Бу сүзләр өчен сиңа бүген бонус иттереп тагын бер таба бирәчәкләр. Алла бирсә, өстәп. Рәхмәт. Яме? Яисә агач кашык. Кукмарада эшләнгән. Аларның Казандагы фирменный кибетләре Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм инде тагын бер кибетләре Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Килегез, алыгыз һәм инде өегездә кулланыгыз әлеге искиткеч һей табаларны. Менә шулай. Спонсорыбызга рәхмәт, әйдәгез эшлибез. Я, инде безнең тәмле көрәшебез башланып китте. Ике резидент та эшкә керештеләр. Ну, карап торам, син инде турый беләсең. 14 ел эчендә өйрәнгәнсең. Әйе, Альбина өйрәткәч бигрәк тә. Гомумән, еш пешерергә туры киләме сиңа? Еш пешерергә, һәр көнне пешерәм. Һәр көн? Һәр, ну, һәр көнне. Бер үзең яшисең, һәр көн. Һәр көнне пешерәм, әйе. Ну, мин теге, мәсәлән... Вообще-то бәйрәм ясыйсыңмы соң, теге? Бүген мин кафега барып киләм. Бәйрәм дә бик еш була. Анда без дуслар белән барабыз төрле кафеларга. Анда монда йөрибез бит инде концертлар белән. Әгәр дә берәр нәрсә пешерәләр икән, тәмле итеп ошый икән, Мин аның рецептын сорыйм, поварлардан или башка кешеләрдән. Килдем инде шулай итеп пешерәсеңме? Ничек пешердегез моны? Ну, пешереп карыйсы килә бит инде. Ну, пешерәм кайткач, шунда кайрак та килеп чыга, кайрак та бит килеп тә чыкмый шунда. Төрлечә була. Ә, килеп чыкмаган әйбер нишләтәсең? Килеп чыкмаган әйберне ашыйм инде барыбер. Ташларга жалко бит. Юк, ашыйм, ашыйм. Ярар. Альбина, син менә монда әле драники дип әйттең безгә. Син драники өчен уасың ул бәрәңгене? Әйе, әйе. Әйе. Куеп тор әле. Син үзеңнең менә мин беләм, син татар баласы гына түгел бит әле, син катнаш инде гаиләдән. Әйе, минем әнием рус-украин милләтеннән, әтием минем татар, Мордовиядән. Минем шулай ук, шулай ук әбием минем полячка, полька дөрес әйтелә. Соңыннан черкеслар да бар. Вот. Инде ничә милләт бер? 6-7? 6-7 милләт бар, әйе, катнаш гаиләдән булсам да, мин ике милләтне дә хөрмәт итәм, якын итәм. Ике милләтегә рус милләтен, татар Әйе, әйе. Ә Украина милләт, Украинага барган бармы соң? Украинага барганым юк, минем әни Ростовский областьтан. А, бу яккарак, якынрак. Әйе, әйе. Аңлашылды. Ә украинча сөйләшә беләсеңме? Украинча сөйләшә белмим, җырлый беләм. Мин Ніч яка місячна. Әйе, ніч яка місячна, зорана ясна, вийди, хоть голки збирай, вийди, кохана, працею зморена, хоть на хвилиночку в гай. Менә мин, мин шул бер җырны гына беләм, менә исемен. Кая белдең син аны белгәнен? Мин дә аны гына беләм. Вот сиңа дирсең, ярар, бүлмим алайса. Безнең күренеп тора, һәр вакыттагыча да резидентларыбыз сөйләгәндә эшләмиләр, эшләгәндә сөйләмиләр. Терка кирәк була. Сиңа да кирәкме угыч? Менә сиңа да бар. Тукта, син дә сөйләп уз инде, әйдә. Давай. Син безнең Мөслимнән дидең. Мин Мөслимнән. Әти-әни татар. Әти-әни татар. Кыскача гына биографияне сөйлим. Гаиләң турында әйе менә, менә. Гаилә. Казанга килгәнче. 2004 елга кадәр, кыскача гына. Э, биографияне әзрәк кыскача. Әй, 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 исемдә калганнар. Исемдә калганнар. Мин Р. Гыйльфанов. Кечкенәдән үк мин җырлыйм, җырларга яратам, биергә яратам. Көзге каршына басып, табуреткаларга басып җырлагансың инде. Кечкенәдән үк җырлаталар иде. Төрле бәйрәмнәрдә. Аннан соң мин Мөслим укый башлагачтын 8 класста мин кердем Мөслим сәнгать мәктәбенә, анда баян һәм сольфеджио, вокал буенча укыдым укытучыларымда. Аннан соң мине югары белем алу теләге музыка факультетына алып килде Казанга. Казанга. Казанга, ие. Һәм без Альбина белән икебез дә Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев классында 5 ел буе вокалга укыдык. Ә сез вокалга сез э, анда юнәлешләр бар иде ул вакытта. Юнәлешләр бар. Өченче курста. Отделениеләр ачканнар. Әйе, Өченче курста кадәр без анда Без укыганда бит әле укытучы гына иде анда бу Әйе, Өченче курстан безнең анда распределение китә, без вокал буенча укыдык. Аннан соң өченче курста мин кердем Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәүләт ансамбленә эшкә. Менә хәзер 12 ел инде мин анда эшлим. Айдар Фәйзрахманов мине чакырып китерде шул ансамбльгә. Бик ошый миңа һәм инде вакытлар булганда менә аерым да җырлыйм, альбомнар чыгарам, клиплар төшерәм. Менә шулай кыскача. Аңлашылды. Альбина, син нигә ниятләдең килергә? Аңлашыла. Э, Мин шулай Татарстаннан килә, Мордовиядән килгәннәр. Әйе, 2004 елда мин э, шулай ук э, Татарстан педагог университетына укырга Ну, аңарчы син менә җырлагансыңдыр бит инде бала Җырладым, әйе, ансамбльдә җырладым. Гитарда уйныйсың бит әле. Уйныйм, әйе, уйныйм. Ә гитарда уйнау үзлектән өйрәндеңме? Училище культуры Саранскийда тәмамладым, 4 ел шунда укыдым. Педагог. Башта. Әйе, әйе. 9 класстан соң инде. Әйе, 9 класстан соң, әйе, шунда 4 ел укыдым мин. Так. Училищесын бетердең дә, Казанга килдең. Әйе, Казанга килдем, Миңгол Бер группага. Шулай, әйе, шулай ук э, Миңгол Галиевның э, безнең остазыбыз Миңгол Галиев, аның вокал мәктәбенә укырга керәм. Ә сен не-не-не-не-неларны үттегез инде сез. Әйе. Ним-ням-ним-ням. Ним-ням-ним-нямнарны. Ним-ням-ним-ням. Миңгол абый, сәлам, форсаттан файдаланып. Э, шәкертләреңнән. Әйе, аның хәләл җефете, мин аларны бик яратам. Алар минем э, шул син бит сорадың, э, синең туганнарың бармы дип Казанда. Юк, минем туганнарым юк Казанда. Минем иң якын кешеләрем ул Миңгол абый белән аның хәләл җефете Фәния апа. Мин аларны яратам, яратам, хөрмәт итәм. Һаман да без һаман очрашып кына торабыз, сөйләшеп торабыз. Мин аларга еш кына шалтыратам, хәлләрен сорыйм. Яратам, хөрмәт итәм. Аның действительно э, Мингалавының зур өлеше, мин бит инде анда бит инде Мордовиядә безнең татарлар күп булса да, анда бит инде моң дигән әйбер юк. Э, туры җырлыйлар. Менә Мингал абый мине мәнәҗәтләр өйрәтте җырларда. Татар халык җырларын, әйе, менә мин мәнәҗәт дигән э, әйберне Әйберләрне монда гына белдең. Әйе, әйе. Вот аның Яхшы булган бит минем иҗатта. Ә теләгең юкмы Мордовиягә кайтып, ана шундый бер э, шул ук училищеда берәр бүлек отделение ачарга? Так. Мин өйрәтәчәкмен сезгә хәзер мондагы моң дигән әйберләрне. Юк, Булат, мин бит инде 13 ел Казанда яшим. Бары мин э, Бөтен элемтәләр монда, эш монда. Әйе, шуңа монда бит инде. Гаилә монда. Ә синең тормыш иптәшең, э, Минем тормыш иптәшем юк, ул юк, ул КФУда укыта, экология укыта, валеология укыта. Ул Актаныш егете, Айзат исемле егет. Минем ике балам бар, Әминә белән Әскәр. Шул э, мин үземне э, юк, кызыма 7 яшь, ул беренче сыйныфка китте менә быел гимназиягә. Ә улыма 3 яшь, Алла бирсә, декабрь аенда 4 яшь тула. Әле иң күңелле чаклар икән. Әйе. Ә аларда музыкага тартылыш бармы? Әминә безнең матур иттереп җырлый, әйе, аның тавышы бар, моңы бар. Әскәр ул футболист. Футболист, әйе, ул безнең. Алайлар шулай булсын, йөгерергә Чабырга, а, җырга килергә беркайчан да соң түгел, шулай бит? Алар не шундый. Әгәр талантың бар икән, табигатеңдә бар икән, ул сине барыбер бәреп чыгачак. 10 яшьтәме, 20 яшьтәме, 30-40 яшьтәме, монысы факт. Миңа кирәк булачак таба хәзер. Менә бу кишер белән суган. Радио, син дөрес сорамадың. Миңа хәзер Кукмара табасы кирәк булачак дип сорады менә. Миңа хәзер Кукмара табасы кирәк булачак. Менә шулай булгач, э, сиңа табаны бирәбез. Ага, кишер белән суганны без кыздырып алабыз. Чөнки ул кәтлитә пешмәячәк. Анар фарш белән бутап пешерәбез. А, аңлашылды. Менә шундый Башта әйбер. Әйе, син э, суган белән кишерне кыздырасың. Кыздырам. Фаршка өстисең дә аларны. Йомырка салып болгатам. Ул безнең шундый бер масса килеп чыгачак. Аннары котлет формасына китереп Сиңа бу әйберләрне Альбина өйрәттеме? Ә сез дуслар нәрсәдән башланды гомумән менә? Сез дуслар дисез инде үзегез. Менә мин сөйлим әле. Мин сөйләп китим әле. Әйдә, сөйлә, ул башланган. Бу общага дигәннән инде аңларга кирәк, Пушкин 32, шулай бит? Пушкин 32 әйе, безнең мәңге үлмәс общага. Юл аркылы гына инде. Юл аркылы гына Мусфакта укыдык бит инде шунда. Ике курс без анда укыдык. Мин Мусфакка килеп кердем, авыл баласы бит инде, гади инде шундый. Бигрәк инде теге ни. Әйе, тыйнак, Тыйнак. куркыр, сүз сөйләшергә дә куркып торам инде, урысча мин әйтәм, җөмләне дөрес. Әйе, абитуриент вакытта без йөрдек инде төрле репетиторларга йөрдек. Һәм барыбыз да әле бер таныш түгел бөтен кеше белән дә. Хәзер менә шушы Альбина минем игътибарны җәлеп итте. Үзенең кыюлыгы белән. Менә без абитуриентлар кереп утырабыз, мәсәлән, укытучылар безгә аңлаталар, менә шундый экзамен, имтихан булачак дип. Альбина обязательно сорый азактан. Сорау бирим әле, урысча әйтә инде. Әйе. А можно я спрошу? Мин сора, сора курыккан әйберләрне Альбина сорады. Мин әйтәм, моның белән дуслашырга кирәк. Бу мин әйтәм, бик Менә бу кыю кыз икән. Моның белән мин әйтәм, беркайчан да югалып калмаячаксың. Чөнки син мәктәптән соң идең, Мин а я мәктәптән соң. после колледжа. Я Моның уже инде была- тәҗрибәсе бар, Тәҗрибә дүрт зур, ел. колледждан соң килгән. Әйе. Ләкин Альбинага ияреп мин тоже күп әйбергә өйрәндем. Ашарга пешерергә без аның белән общагада бик күп әйберләр бергә пешерә идек. Драникиларын да пешерә идек. Берсендә исеңдәме, Альбина, без май да яздык бит әле, әйме? Әйе, Синең май белән. ясадык, әйе. Альбина беренче тапкыр күрде, безнең сөт өсте бар, күп итеп җибәргәннәр, мин ашап бетерә алмыйм. Мөслим сөт өсте инде бу. Әйе, мин әйтәм, әйдә, Төнлә май, сәгать май, төнге сәгать икедә әйдә, мин әйтәм, май ясыйбыз дим. Һәм Альбина белән, Альбина шаккатты инде, май ясап була икән сөт өстедән дип. Менә шундый кызыклы әйберләр. Ә син майны сыердан савып алалар дип уйлаган идең. Бер җилеменнән май ага, берсеннән әшмәтән, берсеннән сөт, каймак. берсеннән катык. Менә шулай. Менә шулай. Әле Рөстәм белән сәгать өчтә төнлә оливье ясый идек. Оливье, Хәтерлисеңме? әйе, башта ит Кышкы салат. пешерәләр, колбаса. Эй, сез Так, бөтенләй миңа таба. йокламагансыз икән. Без аның хәтле үк барып җитми дирек төнге сәгать өчкә. Ну, Ашыйсың, ашыйсың килсә. Вакыт күп була бит ул. Әйе. Ашыйсың килсә, нәрсә инде бер батон да инде анда бер э, пакет. Батон гына Катык. ашыйсы килми бит. Күңелле булды, Әлбәттә, моны Аллага хәтле. шөкер. Миңа Осталык он бар кирәк, булгач. миңа он кирәк була, и таба кирәк. Так, сиңа да табасы булачак, аны да сайларбыз, яме ничә таба кирәк Ә миңа сиңа. зуррак кирәк. Сиңа бер ике зурны менә андый шәп табалар булачак. Э, Оны оның да хәзер табабыз. Ә мин сиңа оны эзләгән арада ТМТВ телеканалында реклама карыйбыз. Мин хәзер менә бу кәтлит өчен материал әзерләдем инде, смесь. Материал. Я даже не Динтики. расстроюсь, если ты выиграешь, Рустам, я буду стоя Альбина, мин аплодировать. син җиңсәң дә үзем җиңсәм дә тоже сөенәм генә. Минем татарка дип әйтәсем килде, мин шундый усалландым, и минем вместо татарки получилась татарка. Тутарка килеп Әйе. Бигрәк тәмле булган бу. Нәкъ балачактагы кебек. Әйе. Натуральный продукт. Авылда Әлбәттә, әлбәттә, чөнки әлеге ризыклар барысы да бәрәкәтле Касымовский сөт комбинатыннан. Менә дигән ризыклар һәм беләсезме, хәтта менә шундый тәмле катыклары да бар әле аларның. Менә ул катыкны минем драник белән менә дигән. Э, ашаргамы? Әйе, ашарга, эчәргә. Җәмәгать. Алайса шулай эшлибез. Инде реклама барышында э, Альбинаның э, драниклары, беренче драниклары әзер. Мин драник дигәч аны кечкенә дип уйлаган идем, менә моны хәтле драниклар булып чыкты. Алар На исә самом деле аларны они маленькие, но я сделала специально побольше. Безнең потому размерга что- карап инде. Әйе, чөнки ир кешеләр бит инде күп ашый. Шуңа сразу зурны ясадым. Ярар, Альбина, син борчылма. Мин Без аларны мин мантыны да шундый ясыйм. Э, катык белән ашарбыз, яме? Әйе, минем пилмән, Сөйләштек. минем пилмән дә шундый. Ә пилмән дә шундый буламы? Дуслар, э, әлеге продукцияне сез э, барлык кибетләрдән дә ала аласыз. Һәм инде без дә аны алдык. Менә монда гына торсын. Э, Бездән бик ерак булмасын. Һәм тамырка аларга да зур рәхмәт әйтик әле. Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинатына. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Чын, натураль. Димәк, файдалы. Кыйммәт тә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәркем өчен сайлау бәхете. Ягъни реклама барышында аңлашылды инде. Альбина монда драникларын да кыздырып өлгерде, гөмбәләр дә салды. Ай-яй кыланып та карыйсың син. Син нәрсә эшләп өлгердең тагын рекламада? А? Салат ясый башладым, ләкин әле вакыт җитмәде бетерергә. Һәм кыя кишер белән суганны кыздырдым. Әйдә без синең белән игътибар итик экранга. Әйдә. Э, Безнең тапшыруыбызда шундый бер рубрика бар. Ребус дип атала. Э, Ул ребусларда берәр төрле ризык яшеренгән була. Әйе. Э, Күрәсеңме менә бу картинканы? Мин начар күрәм, ну күрәм. Әйе. Бер кыз бар. Бер кыз, әйе. Әйе, шарф бар. Шарф уралган. Ниндер Һәм саннар. саннар, әйе. Әйе. 4, 2, 3, 1. Әйе. Ягъни шарф Әйе. э, сүзендәге хәрефләрне Әйе. менә бу урыннар белән алыштыра кирәк. 4, 2, 3, 1 иттереп куйсаң, Ул бер ризык сүз буламы килеп, ә, соң? бер ризык килеп чыгачак. Менә син син бүген хәтта кулланган ризык булачак әле. Нәрсә килә? Ну, шарф. Шарф, фарш. Молодец! Утыр бишле. Ярар, инде синең ризыгың әзер диярлек, Рөстәм. Әйе. Сиңа да без ребус әзерләп куйдык. Син инде Мөслим егете булгач, э, сиңа Мөслим табигатендә сайладык әле күреп торасың. Нәрсәләр бар бу рәсемдә башта әйт. Мөслим бар. А? Елга, Ык елгасы. Әйе, Ык елгасы, әлбәттә, Мөслимдә башка елга ага да алмый инде. Бар, анда Әйе. елгасы безнең авылда. Ә, беренче рәсеме нәрсә? Беренче рәсемендә кәрәзле бал. Бал дип Бал. аталып инде. Бал. Балык. Молодец. Балык. Гомумән, үзеңнең балыкка барганың бармы? синең? Балыкка бара минем әти балыкчы, ул бик ярата балыкка. Мин аның белән барам, шулай ук елга бер генә тапкыр. Минем артыгына Җәй көне инде ул, җәй җәй көне көне. отпуск вакытында әйе. Мин яратам Иртәнге сәгать 3-тә инде ул. Әйе, иртәнге сәгать 3-тән китәбез, анда корбаннар тотабыз, анда бик күп балыклар безнең. Гомумән, Яратам, но бик күп түгел. Син миңа сөйләмә инде, мин беләм, мин тоткан бар бит анда. Шулаймы, ярар. Без синең кияве буларак. Әйе, әйе. Мин хәзер менә бу кәтлит өчен материал әзерләдем инде, смесь. Материал. Э, Һәм менә болгатып бетерәм дә. Синең, синең драникада э, йомырка бар име, күкәй? Әзрәк Бар кенә. иде, Бар име? Болгатабыз да. Безнең дә бераз драникага охшаган бу. Чуть-чуть. Драникага охшаган, ләкин безнең ингредиентлар аерыла. Кем Минем файдалырак дип уйлыйм мин, чөнки монда яшелчәләр күбрәк. А. Тавык ите шулай ук ин- Я даже не диетик. расстроюсь, если ты выиграешь, Рустам. Я буду стоя Альбина, мин аплодировать. син җиңсәң дә үзем җиңсәм дә тоже сөенәм генә. Икебез дә без. Рустам. Моңа лаек. Яр, сезнең бит әле иҗатыгыз турында сөйләшеп алыйк әле. Сезнең иҗат инде ул хәзер чәчәк аткан мәле, шулай бит. Э, Бик матур клиплар төшерәсез икән, клипларыгызның просмотрлары да күп икән. Әйе. Менә сөйләп уз әле үзең ул турыда. Мин сөйләгәнче Менә син күптән сөйләсәң түгел яхшырак булыр. генә минем теләкләрем сезгә дип атала э, клибым. Әйе. Дөнья күрде. Әй, дөнья күрде, әйе. Аны сүзләрен Гөлфия апа Шакирова язды, аның көен үзем яздым. Бик матур җыр, э, клип о бумеранге добрых дел. А, Әгәр дә яхшылык эшләсәң, бу сиңа әйләнеп кайта. Әйе, әйе, әйе. Соңыннан 100 адым дигән, әйе, 100 адым дигән җырым э, табана, табадан төште. Так. Э, Ул үлгәннән, туганнан үлгәнгә кадәр 100 адым. От рождения до смерти 100 шагов. Әйе, менә баладан. Бер җыр эченә Әйе, баладан башлана да кабер белән бетә. Шул очень сильная вещь. И А, аның сүз күптән- авторы кем? Аның тәрҗемәсен шулай Гөлфия апа ясады. Тәрҗемә итте. Соңыннан менә күптән түгел генә минем туган көнемдә, 4 ноябрьдә минем туган көнем булды. Котлыйбыз. Әйе, рәхмәт. Минем ул көнне мин үземә үзем бүләк ясадым. Менә бүләк бездән. Әйе, бүләк ясадым. Үз, үземә Тутарка дигән җыр чыгардым. Аның көен дә Тутарка нәрсә турында ул? Кем турында? Ул, беләсезме, безнең шундый случай булды общежитиедә. Татарканы беләм инде. Почти. Менә таныша башладык, Рөстәм сөйли башлады бит инде. Танышканда, менә мин, мәсәлән, анда кызлар бит инде, егетләр басып тора. Мин, мәсәлән, Чистайдан, менә мин мишәр дип инде. Мишәрка диләр инде. Әйе, мишәрка дип инде. Рөстәм инде мин татар егете, Мөслимнән. Мин татар диде инде. Әйе, мин татар диде. Менә минем теге Рөстәмнең чират, минем чират җиткәч, Рөстәм әйтә, "Ну, Альбина, син бөтенләй бер бер, бер милләткә дә ошамагансың." Кем син ди? Әйе, кем син ди? Әйе. Минем шундый үпкәләдем, теге милләт татарга ошамагансың инде. Кыяфәт буенча действительно мин теге татарга ошамаган. Ошамаган, ансы, ансы факт. Кемдер, әйе, кемдер инде полячка ди инде, кемдер инде мишәр ди, Ну, үзбәк кызына ошамагансың, япон кызына. Әйе, әйе. Кемдер инде кряшенгә ошагансың дип инде, тем более фамилия специфическая, Кармышева, тут таких фамилий очень редкие, но Мордовиядә ул, конечно, бик еш Киң таралган. Әйе, әйе. Абдюшевлар, Кармышевлар, менә шундый фамилияләр бик күп. Соңыннан минем чират җиткәч, минем татарка дип әйтәсем килде, мин шундый усалландым, и минем вместо татарки получилось тутарка. Тутарка килеп Әйе, чыкты. әйе. Шул көннән мин аны, башлап- мин аны, кстати, берничә куплетын сезгә күрсәтә алам. А, бик әйбәт булыр иде җырлап күрсәтсәң, Әйе. әлбәттә. Менә Альбина әйтке әйтеп китим әле Әйе, Альбина әзерләнгәнче. Шул көннән башлап без аны тутарка дип йөртә башладык. Әйе. Шул дип килеп чыкты. Трина- Тутарка. Килеп чыкты, Әйе, әйе. 13 Һәм ел. безнең шундый арада шундый кызыклы гына хәл булды инде. Прошло, прошло. Һәм аңа җыр 13 язылды, иң Әйе. мөһиме. Әйе, Рөстәмнең өлеше дә булды ул җырда. Чөнки аның, Тутаркада. әйе, чөнки аның әтисе бик матур татарча, русча яза. Минем әйтәм, Марсель абый, Марсель абый, син әйтәм, все-таки 13 лет назад менә Рөстәм белән танышканда, менә ул тутарка дип благодаря Рустику появилась. И мәйтәм, Марсель абый, әйдәгез миңа бер-ике куплет кына языгыз әле ул җырга. Мин аның дүрт куплетын үзем язам, ә калганнары ул. И вот аның куплетлары иң, иң уңышлы булды дип әйтүем. Так. Бер шул 4 ноябрьдә чыгарган клип, ул бер бер көн эчендә 126 мең просмотр җыйды. Менә сиңа вәт. Моны Менә алайса хәзер татар бер- милләте генә карамаган инде, башкалар да караган. Әйе, әйе. Булып чыга. Әйе. Но анда бит ничек була? Анда тутаркадан все, все-таки әйе татар буласы килде. Менә шулайрак була. Жили все мы в общежитии, собирались в фойе, стали спорить, кто татарин, кто мишарин, кто еврей. И тут я крикнула при всех: я тутарка, я тутарка, ни татарка, ни мишарка, ни еврейка, ни черкешка, ни мордовка, ни чувашка, я тутарка, я тутарка. Менә бит. Марсель абының куплетларын хәзер Әйе, җырлыйм. әйе, әйе. Марсель абының. Есть любимые слова Тударак и сюдарак. Тударагы уңгарак, сюдарагы сулгарак. Это я вас уверяю, как татарка буларак. Я татарка, я татарка, тударак, сюдарак. Это я вас уверяю, как татарка буларак. Сөйләшәм мин, сөйләшәм, урысча, татарча, икесен бергә кушкач, була ул мишәрләрчә. Син, улым, илән, илән, милләткә карамыйча, Урысы да бик әйбәт, главный татарча белсен. Я татарка, тударак, сюдарак, это я вас уверяю. Хәзер татарча бетерәм. Как татарка буларак. Әйбәт. Молодец, афәрин. Браво, браво. Бездә кунакта Альбина Кармышева һәм аның э, кара гитарасы әйе. Кармышева кара гитараны. Кар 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 кар. Кар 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 килеп чыкты монда. Яхшы. Мин Әйбәт. салатымны ясасам ярыймы? Ярый, әлбәттә. Ты посмотри, Мин классная бу вещь. мин бу клипны карыйм хәзер. Обязательно. Мин мин Тутарка мин, дип. мин зур түземсезлек белән көтәм бу тапшыруның беткәнен хәзер. Генә шалт кереп чыгып бара. Ә, Анда аранжировкасы булдымы аның яисә А, гитара это уйнап? очень, о, нет, очень классная группа Джаз Брас. Это под стиль, Оркестр. это по типа, по типу татарского Ленинграда получилось. Очень классно. Рөстәм, син инде татар егете буларак хәзер җавап бирергә тиеш бит инде бер. Чын үзебезчә. Татарча әйтте. Татарча түгел, әйе, мордовча түгел. Инде катнаш телчә түгел, ә ничектер менә үзебезчә җырлап бирергә тиеш. Моң белән, җәм әйдә. Моң белән. Әйе, моң белән. Менә мин Моң белән җавап кечкенәдән үк бер кайтарам. җыр яратам, Китми кү- а, Илкәем дигән җыр, нәкъ Исәнбәт сүзләре халык. Әйдә, бер Көйләм. куплетын шуны. Шуны бер куплетын җырлыйм Әйдә әле, әле. акапелла гына. Әйдә капелла гына. Сә гитара уйнап тормам мин. Китми күңелемнән минем һич Шул сөекле илкәем, Анда минем сөйгән халкым, Анда сөйгән әнкәем. Анда минем сөйгән халкым, Анда сөйгән әнкәем. Анда таңнар җәйге диңгез, Балкуыннан нурлырак. Анда җырлар сандугачның Сайравыннан моңлырак. Анда җырлар сандугачның Сайравыннан моңлырак. Молодец, афәрин, менә булдырдым. Ян, э, Рөстәм, син җырлавын җырладың, мин инде э, Альбинаның клиплары турында сорадым. Синең клиплар. Ничә клибың бар хәзерге Минем көндә? Хәзерге көндә 6 клибым бар. Так, субханалла. Әйе, Бу безнең- беренче клипны кайчан төшергән идең? Беренче клипны мин төшердем үзебезнең һаман да Мөслим районында Кошлар тынды дигән ретро җырга без аны төшердек. Минем бик яхшы Мөслим командасы белән инде. Юк, юк. Минем коллегам бар, ул безнең ансамбльдә баянчы булып эшли, минем якташым Айдар Әхмәтҗанов. Ул ал- сатып алды үзенә камера яхшы. Һәм әйдә мин әйтәм, кызык өчен генә берәр клип төшереп карыйк әле. Эшли микән камераң, юк микән? Эшли микән камера? Камера эшләгән ничек тикшерәбез? Кара, клип төшереп карарга кирәк. Ул аңа реклама да ясады әле. Төшердек, уңышлы чыкты. Шулай иттереп без аның белән һәр ел саен икешәр клип төшерә башладык. Дубайга бардык без ике тапкыр. Анда төшердек ике клип. Монголиягә бардык. Өйдәме? Казан артындагы Дубай. Юк инде, юк. Ә, чын Дубайга барып. Ансамбль белән без Ә. чит илләрдә йөрибез. Кырыклап илдә булдык без ансамбль белән. Менә һәрбер илдән клип төшереп кайтасың. Һәрбер илдән клип төшереп кайтабыз. Әү. Дөрес җирдә эшләмисең син. Әнә, эшләргә кирәк. Алай гына Мин- түгел, мин без Казанда әле гына төшерәм. Ансамбльгә тоже Мин ада ансамбльгә эшләп шулай ук төшердек клип. Ике клибыбыз ансамбльнекен шулай ук Айдар төшерде. Бик яхшы оператор, шуның өчен реклама түгел. Баянчы оператор инде бу Баянчы хәзер. оператор әйе. Без бит инде универсаллар бөтен әйберне дә белергә тиеш, эшли белергә тиеш. Чынлап та ансамбльдә син менә биергә тиеш. Җырларга тиеш. Чөнки беләм анда э, җырларга тиеш, ансы инде аңлашыла ки. Инструментта уйнарга тиеш. Әйе, әле берничә инструментта уйнасаң тагы да яхшырак. Яхшы итеп сөйләшергә тиеш. Э, чөнки үзләре алар конференциядә анда. Әй. Шулай бит. Яисә шигырьләр сөйлиләр. Ә менә Яисә интервью бирер өчен, нәрсә өчен? Интервью бирер өчен, әйе. Дөресрәк, әйе. Монголиягә баргач, монгол Монголиягә телендә. баргач, кайткач аннары передачаларга чакыралар бит инде. Ничек булды анда дип сораштыралар, алар кызык бит инде барыбер. Вот шулай иттереп сөйләшәбез без алар белән. Нәрсә, уңышлар, ә соңгы клибың нәрсә булды? Ә соңгы клип булды минем Нинди җыр? Резеда Ахиярова язган Кайда алар дигән җыр. Шулай ук ретро җыр Камал театрына баргач ишеткән идем мин аны Фира Әкбәрова белән Зөлфирә Зарипова башкаруында. Бик ошаттым, сорадым да, мин әйтәм, җырларга йөрим бу җырны дип. Җырладым. Шул. Ягъни Альбина, синең салатың эшләре, нинди эшләре калды? Чөнки Рөстәм монда нәрсәдер сөйләнгән булды булды да, эше дә беткән икән. Миңа Бетмәде. Булат соевый соус кирәк. Һәм булачак. уксус, әйе, уксус Алар кирәк. нәрсә өчен? Борыч. Соус, аерым соус ясыйм аны. Аңа. Аерым соус бу салат өчен булачакмы? Әйе, әйе. әйе. Драники А, ул- әзер, болары әзер. Әйдәгез болай эшлик әле. Без аларны хәзер бизәрбез барысын да. Реклама вакытында барысын матур итеп куярбыз. Ә, Сез Беләм, дуэт та җырлыйсыз икән бит икәүләшеп. Һич ничек мөмкин түгел, әгәр дә шуның хәтле менә шуның хәтле еллар сез инде дустанә булып. Әллә Шулай бит, әйе, бергә ашарларга пешереп төнге сәгать 3-ләрдә. Тагын бер әйбер Бергә җырлар да җырлаган, әйе. Без әле дуслар гына түгел, безнең менә шулай килеп чыкты, безнең квартираларда бер-берсенә якын, без күршеләр. Без күршеләр. Минем балконнан чыгып карасаң, Альбинның балконы күренә, аныкына минеке күренә. А, син Без хәтта әле- балаларны карарга калдырырга мөмкинсең, Рөстәм. Юк, юк, андый эшләр кушмый ул миңа, Аллага шөкер. Калдырырсың, ай, күрдем күзләреннән. Мин уйлаган Без нәрсәгә нянька алып торган, ә? Күршеләрдә. Вакыты булса. Юк, аның вакыты юк. Вакыты юк. Вакыты Вакыт булса юк. да, вакыты булса да ул. Но без кунакларга йөрешәбез. Йөрешәбез. Аның бик яхшы тормыш иптәше, бик кунакчыл. Мин аларга киләм кунакка, алар миңа киләләр, бик Нәрсә күңелле белән яшибез. сыйлар менә син кунакка килгәч әйт инде. Ой, нәрсә белән? Солянка. Нәрсә белән генә сыйлар? Альбинаның яраткан Сыйламыйлар. әйберсе ул миңа WhatsApp'тан җибәрә. Мин бүген солянка пешердем, киләсеңме? Мин әйтәм, киләм. Э, Солянка пешерә ул, драники пешерә, салатлар ясый. Һәм һәрвакыт өстәлдә менә бүген сезгә бүләк иттеләр бит әле, казылык әйме? Ул казылык һәрвакыт өстәлдә Бер бар. 3 кило. 3 кило гына түгел анда күп. Ул бөтен кешегә бүләк итә. Сиңа биргән Ул бармы? әле бушка Казылык. килә ул аңа что аңладым мин аны. Аларның үзләренең комбинаты бардыр инде. Акчага аның бар бугай. үз Юк, ул комбинаты. синнән акча сорарга гына ояладыр ул ана. Син теге, ә, миңадыр ич инде бу дип. Мин әле- мин әле Марселя белән тиеш бирергә. Әйтә алмыйча кала инде. Акча Акча дип сораганчы, әйтергә. Менә зря син ул әйберне әйттең, акча сорый башларга может әле ул аны. Ну, сорамас дип ышанып калам. Бик үтенеп сорагач, Альбина белән Рөстәм безгә үзләренең матур дуэтларын бүләк итмәкче булдылар. Игътибар, э, Альбина белән Рөстәмгә әйдә. Бик күңелле җыр диделәр хәзер менә шундый. Гөл бакчага кердем мин. Гөл бакчага кердем мин дә, гөл чәчәген өздем мин. Өзелгән гөл чәчәге аерылуны сиздем мин. Ай, рәхмәт! Сибә чәчәк җилләр белән Искәндә өзелә үзәк исләремә төшкәндә өзелә үзәк исләремә Төшкәндә. Ай, рәхмәт. Рәхмәт. Менә шундый лирик, э, музыкаль, э, тәмле көрәшебездә реклама. Э, Безнең традиция һәрвакытта без менә бу яктан башлыйбыз менә. Традицияне әйдә бүген бозабыз. Әйдә. Яктан башлыйк әле. Анысы стандарт. Он обиделся было. Стандарт түгел, менә мондый салатка обычно петрушка куймыйлар болай иттереп, мин генә куям. Огонь! Чё, Юк, пересолили, бик что бик ли? артык түгел, артык түгел. Ләкин бар. Нет, нормально. Тапшыруыбызның дегустация ясар вакыты җитте. Исегезгә төшерәм, бездә кунакта бүген Альбина Кармышева белән Рөстәм Гыйльфанов э, үзләренең ризыкларын әзерләделәр. Бик оста башкардылар, бигрәк тә реклама барышында. Шаяртам. Э, Безнең традиция һәрвакытта без менә бу яктан башлыйбыз менә. Традицияне әйдә бүген бозабыз. Әйдә. Яктан башлыйк әле. Беренче тапкыр менә синең өчен генә. Киттек. Рөстәм. Әйе. Күрсәт. Башта салаттыр инде, әйме? Ну, салатың инде күренеп тора. Э, Стандарт салат бу инде, язгы салат шулай Әллә бит. нәрсә Стандарт Бу э, нәрсә? Витаминлы салат дип әйтәләр, диетик салат. Ә нәрсә стандарт Он түгел? обиделся было. Стандарт түгел, менә мондый салатка обычно петрушка куймыйлар болай иттереп, мин генә куям. А, Огонь! Шуның белән, шуның белән үзенчәлекле Стандартлыгы бетте китте шуның белән. Стандартлар яратмыйм. Э, Ярар. Мин шулай петрушкасына тимәм Петрушка дияме? тимә, Менә мин калсын. петрушкасына бисмилла әйтеп кабул итәбез. Мгм. Петрушкасы матур. Тәме начар дисең. Тәмле салат, әлбәттә. Мин бу салатка мин аны хәтта кабып карамасам да беләм тәмле икән, чөнки Күренеп тора. Үзебезчә, авылча, гади стандарт салат. Мөслимчә. Яратып, мәхәббәт белән әзерләгәндә һәрвакыт э, тәмле була. Ә мин бүген шулай итеп Әйдә байтабыз. Хәзер мин аны байтырам. Берсен алабыз. Күреп торасың, мин бит шулай ук ябык кеше синең кебек. Күп ашамыйм. Мин күп ашыйм, алай да ябык. Помидорыңны күрәм. бик Помидорны тәмле. ал берен. Юк, юк, кирәк түгел. Нишләп? Э, Помидор киселгән дә куелган. Ашаган бар, ярар. Ул, э, Ашаган бар помидорны. Кәбестә, кәбестәдә нәрсә менә? Нинди ингредиентлар салынган кәбестә? Кәбестә үзе генә иткәндәме? Юк, башта май белән су салдым. Тоз салдым әлбәттә. Аннан су белән май. Аннары су белән май. Кәбестә бик диетик, бик файдалы ризык, яшелчә, шуның өчен аны һәр көнне дә рационга кертергә кирәк ашаганда. Кәбестәсе пешкән. Тозы җитәрлек, миңа калса. Бу котлетым шулай ук тәмле. Аңламадым. Шаяртам, әлбәттә, тәмле булган. Э, егет кешеләр котлет пешергәч, мин һәрвакыт аптырыйм инде. Ну, гаҗәпләнәм. Егет кеше котлет Берәп тә бит чынбарлыкта кеше пешерми дә беркайчан да. Ничек пешермәсен? Мин үзем минем чын дөресен әйтимме? Дөресен. Мин котлет пешергәнем юк. Син дә пешергән юк, менә Мин әллә нәрсә пешерә беләм, әйе, мин пешерә беләм, ләкин котлет пешерә. Молодец, Рөстәм, булган. Афәрин. Рәхмәт. Дәлилләдең үзеңне оста пешекче икәнеңне. Дәлилләдең синең остазың Альбина икәнен. Булат, миңа синең бәрәкәтле катыгың кирәк. Нәрсәгә әле ул? Әйе, минем мин хәтерлим. Татарча, татарча драникларыма синең бәрәкәтле катыгың кирәк. Дуслар, әгәр дә менә Альбинаныкы кебек драниклармы яисә кәтлитләр өчен, гомумән ит ризыклары, гомумән ризык әзерләсәгез, кибеткә барасыз, менә шундый бәрәкәтле катыклары яисә әшмәтәннәре, имеш, шулай әшмәтән алсаң да була, алып ашыйсыз да һәм бик тәмле булачак дип уйлыйм мин. Әйдә әле, әле кабып карамадык бит. Салатыңны нәрсә эшлибез? Юкатан дигән салат. Юкатан, әйе, бу Япония салаты, юкатан. Менә бу соус, мин соус әзерләдем. Анда апельсиновый сок, так. оливковый май, борыч, yes. тмин. Тмин. Я, я. Нәрсә тагын бар? Все, булган инде. Бал салмадыңмы? Соевый соус, әйе, соевый соус, әйе. Мин беләм. Әйе, һәм шуны менә болай. Барысын да тондырабыз да. Ярар. Нәрсә яратасың? Һәм шуларның барысын бутыйбыз. Әле син боларны бутый тор, ә мин синең менә бу драникларны дегустация ясап карыйм. Э, э, э. Рөстәм бик тәмле күренә бу. Шулай. Альбина гомумән тәмле пешерә ул. Рәхмәт. Катыксызына кабып карасам ярыйм башта. Башта беренчесе. Менә менә беренче катыксыз, аннан соң катык белән тикшереп карар өчен. Курыкмасын. Э, аермасы ничек була икән? Пешкәнме? Сүз юк. Перфекто, белиссимо. Бәрәкәтле каты белән эксперимент. А! Тәмле. Тәмле. Тузын жәлләмәгән әлбәттә. Ул шулай чыгарак ясый. Мишәрчә. Мишәрчә, ярар. Чё, Юк, бик, бик артык түгел, артык түгел. Ләкин бар. Так. Нет, нормально. Мне нормально. Ростику тоже нормально. Мин ашап карамадым. Ашап карамады бит әле аны. Нет, я знаю как. Обычно мужчины тоз, тоз яраталар бит. Тозланы. Юкатан. Точно юкатан. Юкатан. Ну чё ты, а? Юкатан булган бу. Әйбәт. Э, шулай ук диетик салат. Әйе. Э, тазартмый торган. Әйе, авокадо это как раз диетический продукт, так же как ананас. Я, ризыкларыгызны кабып карадым, инде үземнең э, фикерне әйтергә тиештер дип уйлыйм. Саныйм. Башлыйк, яхшысыннан башлыйк, начарыннанмы? Э, начары булмады. Сүз дә юк. Сезнең инде бүген уйнауларыгыз, җырларыгыз искиткеч әле. Шундый уртак тандем, дуэт, мин сиңа әйтим, монда трио. Әгәр дә инде гитараны санасак, сезнең тагын бер группагызның кеше, ну, ярар, инструментына булсын инде. Салатларга килгәндә. Гади салат, ләкин тәмле шулай ук салатлар ягыннан сез Минеке матуррак. Беләсеңме, синеке матуррак юкатан салаты, ләкин бу салат гади булса да, ничектер күңелгә күбрәк хуш килде. Менә шулай дип әйтәм. Ничек бар шулай дип әйтәм, Альбина, син Ну, нәрсә генә миңа әйтсәң дә, бәлки мин юкатан ашап күнекмәгәндер. Нәрсәдер Нәрсәдер җитми. Әй, менә шуның кебегрәк, әй. Менә, менә, менә нәрсәдер. Альбина, менә ничек бар шулай. Так, монысы бер, икенчедән. Менә бу кайнар ризыкларга килгәндә, әлбәттә инде кәбестә әйбәт, помидорын кабып карамыйча да бер әйбәт икән. Ләкин менә бу кайнар ризыкка килгәндә, Альбинаныкы барыбер өстенрәк килеп чыга, аныкы катлаулырак. Шулай иттереп инде бүген монда исәп-хисап, ну син егет кеше буларак шундый белән пешергәч, әйтәм бит, бу сиңа зур балл инде. Исәп-хисап тигезләште дә куйдык һәм икегез дә әлбәттә бүген җиңдегез пьедесталның икегез дә беренче урынында. Һәм сезнең янәшәгездә әле гитара да бар. Яме? Вәт, котлыйм, нишләп сөенмисез сез икегез дә? Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Альбина, әгәр мин бүген, һә, мин бүген чемпионым. I'm win дияргә тиеш. Да нет, я думала, мы подеремся. Ә, ә сугышыгыз әйдә, нишләп сугышырга әле беркайчан Без да инде шулкадәр ияләшкән Кызлар, бер-беребезгә, җегетләр, нәрсә сугышмагыз, бер үк сугышмыйбыз. сугышмагыз, чөнки тапшыруыбызның генераль э, спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге истәлекле бүләкләр, әлеге кечкенә генә кәчтрүлләр сезгә бүләккә. Минем иптәшем шат булыр. Әйе, әлбәттә. Мәсәлән, э, иртән торасың да берәр төрле э, ботка пешерергә, аңа зур кәстрүл алып булмый икән. Менә монысы идеально булачак. Нет, на Бигрәк самом тә деле- идеально үзе генә яшәгән кешегә. Әйе, сиңа нәрсәгә зур Может, икәү кәстрүл? булырбыз. Э, Булырсыз ансы, булырсыз. Кукмара Э, савыты. Булгач тагы килерсез. Зуррак булса. кәстрүл артыннан чын күңелдән котлыйбыз. Э, Менә бу мәрмәр эслекле инновацион менә шундый э, янмый кими торган әйбәт эслек. Э, инде Зур рәхмәт әйткәнемчә, сезгә. э, кибетләре бар. Бар шулай ук алар Инстаграмда, бар алар ВКонтактеда, аларның төркемнәренә өстәлеп, төрле акцияләрдә катнашып, бөтен ансамбль белән мәсәлән катнашсагыз була әйбәт, бөтен Мордовия, Саранск белән анда гаилә белән катнашып төрле бүләкләр дә ота аласыз. Рәхмәт спонсорыбызга. Ям, теләкләрегез булса, Мин әйтеп китимме башта? Әйдә, э, ул әйтеп китсен. Давай. Син татарча тәмамларсың да хәзер. Ярар, ярар. Тутарча булсын да. Сәламнәр теләп. Мин үземнең якташларыма зур-зур сәламнәр әйтәм. Әниемә, әтиемә, минем туганнарыма, дусларыма зур-зур сәлам. Мин сезне яратам, үземнең укучыларыма. Мин бит инде укы, укы, әйе, укытам, гитара, вокал укытам. Зур сәлам барыгызга да, мин сезне яратам. Мин дә үз чиратымда башта сәламнәремне җиткерәм. Иң беренче бу минем Мөслим районы Тойгелде авылында яшәүче кадерле әти-әниемә, апама, аның гаиләсенә, шулай ук минем хезмәттәшләремә, барлык укытучыларыма, дусларыма, кем мине белә, кем мине таный, шушы минутларда барыгызга зур сәлам. Һәм сезгә аерым зур рәхмәт, безне үзегезнең тапшыруга чакырганыгыз өчен. Алга таба да шундый кызыклы тапшыруларда көтеп калабыз сезнең чакыруны. Амин. Сезнең чакыруны. Күрешергә язсын, бик күңелле булдыгыз, күңелле кунаклар, кызыклы ризыклар әзерләдегез. Драниклар истә калачак. Юкатан. Юкатан белән драники. Әлбәттә, безнең истә калачак. Кояшлы ык салаты. Кояшлы ык салаты. Дуслар, э, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле керәшне атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Ашларыгыз тәмле булсын!